siz ondan soň okup bitirgeçtin. Indi kimler bilen işley başladınız? Hem bundan istradaga gitdinizmi? Men okup bitirgeçte mena Rifkat Aydar sözde işley başladı dedi. Men elbette o wagtda распределение деген bir бар edi. Мен министерство аркылы меңа рөхсәт бирделәр сözгә килергә. Мин келдем сözгә, анда битендә söz ул профессионал коллектив түгел, анда эш урыннары юк. Мен инде кабат кинопленкага эшкә урнаштырдылар, слесарь итеп. Мен анда слесарь булып йөрдем, үзем sözдә җырладым. Слесарь булып эшләдем мен. Йөрдем генә түгел. Һөнәрләрегез бик күп. Кич белән репетициягә бара идем. Менә ул шундый тәртиптә söz ансамбль белән инде сөйләгәнчә Кремль сарайларында булдык, анда Украинада да булдык. Удар комсомол удар төзелешләрендә күп җирләрдә йөрдек. Бик күп җирләрдә татар сәнгатен пропагандалап бик күп эшләргә туры килде. 13 ел буе мен анда тыгыз эшләдем. Миннән башка солистлар бик сирәк булды анда. Инде төп солист миңа булырга туры килде. Менә шулай итеп шундыйрак буяктан алмаз Хамзин. Рәвеше барлыкка килде. Алмаз абый менә гастрольләргә чыккач төрле кызык вакыйгалар була бит инде. Менә бер вакыйганы искә төшереп үтә аласызмы? Монысын сорарсың дип hiç уйламаган идем. Тукта. Хәзер мин филармониядә эшләдем бит инде. Ул гастрольләргә чыккач дип инде менә шул кызыклары алар белән күбрәк. Беренче мине Вафира әйдә йөрмәндә әйдә кил. Создан инде чакырып алды. Профессионал нидә җырлыйсың? Үзегезне җырчы буларак чакырдымы? Җырчы итеп чакырды үзенә. Әле ул вакытта ул бармы идегез? Алып бар иде. Мин чөнки созда йырлаган вакытта җырлар күп, а концертны оештыру ул бит инде алып баручы инде. Шуңа күрә мин шаярта конференция формасындагы жанрда күп әйберләр уйлап чыгарып, үзем алып бара башладым. Вафира инде әйдә җырлыйсың да алып та барсың дип мине инде профессионал коллективка чакырды. Аның белән беренче гастрольләргә йөри башладык. Җәй буе йөрдек без аның белән. Анда кайсыякларда? Беренче без Апас ягында, Татарстанда 190 концерт җәй буена, 3 ай буе йөрисең. Менә шунда бер кызык Апаста йөргән истә. Тузанлы юл, автобус үзеңнеке юк бит. Филармониянеке юл ул вакытта. Теге Икара авылда йөри торган тузанлы юллар. Марлы белән капланып барабыз, инде килеп төшәбез. Бер клубка килеп төштек. Кайсы авыл икәнен хәтерләмим. Апалар җыелдылар. Сразу апалар җыелды. Алар кардискорга яраталар, шундый опытный апалар бар бит инде. Эх дигәндә. Клубтагы теге калай су эчә торган калай савыты була бит инде. Су бага. Аның кружкасы да ул да буш шалтырап тора. Эх су эчтән кипкән тамак. Теге апалар, су içkәс, җаный, дип инде суап килергә килделәр, улысы буш икән. Сөт içсәң иде шушында бер яңа сауган сөт. Нигә аны җаны әйтмәдең? Диде инде. Бер пакетте дә барды. Алып та килде җигәреп кенә. Эмалированный шиләк, шуның төбендә моның хәтле генә калган. Кружка юк, кружка юк эчәргә. Вафира инде чыннан да ачыккан да, тамагына кипкән шиләге белән күтәреп кенә эчә башладылар. Шөмбереп эчә инде булай. Теге сокланып, теге апалар инде сокланып торды да берсе. Җаным, җаным, кибеккәнсең икән җаным. Бузаудан гына калган иде диде. Әйбәт. Вафираның күз алдына килде бугай шунда бузау тыгылып ичкән икән. Килде инде. Кызыклар иде. Анысы тагын бер авылда, масының авыл истә. Нәүсә Балтачта. Сосна авылында. Сосна авылында концерт. Соңгы концерт менсә. Яңгыр ява, көз җитте бит инде 90 концерт. Яңгыр ява, сибәләп кенә ява, караңгы төтен, ул вакытта иске клублары. Мин контрольдә дә торам, чөнки мин Вафирадан сиңа чыгам, әле контрольдә торып, була кеше карауларга кирәк бит. Бер аягым урамда, бер аягым залда, лампочка янып тора. Сибәләп кенә яңгыр ява инде. Вафира күңеле чөнки 100гә тулмаган кеше. Ул вакытта ким килсен инде, ул вакытта кеше күп йөридер, барыбер. Ләкин бу пычрак көн, ямсыз көн. Шул караңгылыкта җырып урам буйлап бер аппак каз, атакас килә, бер үзе генә. Килде дә утка килә бит ул. Килде дә муенын сузды да залга, булайтып как ди. Мәйтәм, вот никак. Башлап булмый концертны кеше килергә тотынды.
Baz şonday omlay bulayıp qarayal men ayma. Qorqmaydan, itmeydi. Ne şaqırıp tugul. Vafira çıktı külgeç. Nikülelerdi. Niküles. Aytam mene qazayta. Kak dip sorayım aytam. Vafira başlamayın. Nikak dip aytam aytam. Nikak bulmayın. Bu küldü de. No siz ne deydi de başlayız deydi indi. Başladı. Qazdı kıttınız mı sen? Kimnin qazı deyip soralım men. Kızın kimnin qazı 100 bulup kiremeydim. Tülegiz başlıyor vafira konsertine. Men şimdi dege üsteme söz gene boldu indi. Qaz gitti. Gitti red yok bulardan diye. Gitip bardı. Nikak diye geçti. Nikak yarı başlayımız ala başlayıp vafira konsertine başladı. Başladı. Hadi men kontrolden düştüm de sahne артына çıkıp kiyindim. Mena çıkarga vakit жетті. Servinaz gün ayaz diye benim jırlap kına yürgenim. Men sen artkı retlerde oturuşu bir mujik, bir irkişi kak deyip koymasın mı? Şu bozuldu bütün narsa bu sildi. Özün bilesin yeme. Jırlap bolmay. Men gülem. Jırlap bolmay. Yarar vafira kulup çördü meni. Bar tanışlangaç çıkırsan. Özü jırlara çıktı. Yarar. Men buldu mu tanışlandın mı? Buldu. Aha. Men çıktım. Şul gana jetmegen emi. Aldağı bir apa kak dep koyayım. Dağım bozuldu. Bulmadı jırlabayım. Vafira başta özügene jırlap bitirip biючilere biyip fokusni көрсетip, nitip, şol ettirip küle baribir şol 2 saatga jıyıldı konsert. Bizge elek koydıralar 2 saat gana. Filarmoniyada akademik vaqt şol artık koymaska. Şol 2 saat tut. Halak ayta. Mından da motor, mından da ko'ngilli konsert bulmadı deyip turarlar. Şulay aytırım. Uğutlama, ani uğutlama. İlanmışa balı yaramay. Düşte kurdum bugün patşa kızı. Mehabbeti mine şafalı. Niga kirdin düşke patşa kızı. Niga mine işte yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Minin gebek şeyber yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Minin gebek şeyber yarattın. Uğutlama, ani uğutlama. Kulağıma kirmi uğuldun. Ülenirgen, bulgaç ülenirgen. Baş eylengen, indi yigitning. Niga girdin, şke patşa kızı. Niga meni şke yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Menin gebek şeyler yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Menin gebek şeyler yarattın. Reşit yok. Arad yok. Hemen dilara var. Niga girdin şke patşa kızı. Niga meni şke yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Menin gebek şeyler yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Menin gebek şeyler yarattın. Uğutlama, ani uğutlama. Kirek tugel, uğut nasihat. Düşte kurgan bugün patşa kızı. Gelinin boğulup koyuva meslihat. Niga kirdin şke patşa kızı. Niga meni şke yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Menin gebek şeyler yarattın. Yokmamışsın patşa malayları. Menin gebek şeyler yarattın. Zabay, mene ilk bitinde şulay gastrollarda yürügen sayım, mene men işitkenim var. Artistlar şulay şayarı bir-birisine aytılır, bir şey aytkanda ziloni konsert diye bir konsert. Sizin şunday buldu mu? Buldu. Şokluklar buldu mu? Buldu. Tege men ul vaqtda bilasizmi? Men asos ansamblinde jırlagaç, kızlar arasında bulgaç, betinde şeşini kuyup qaytdım men neden armiyada. Bar 2 yerге qo'shdilar. Men kesi kelmaydi. Bilemdim şunun için. Kesi kelmey. Xatlam ataştım bar tegizdiler. Anasın көне келdi. Filarmoniyada yürüyüm. Şuna gastrolda so'ng konsertda
ırgak şöyletinden ne? Ey. Kırmak şöyle jüri kurganlar şunu benim baş tüvesine. Amin nesede bulsa bulurgam mümkün deyip şitke kitem, jüriyim. Nese uylaganlarını bilmeyeyim. Bu kızık, şunысы kızık buldu. Evet. Onlar bu soňky konsertde. Onlar meni kaptıra almadılar. Mene şunысы gına kızık buldu. Bulay Kormakta. Kormak ahırdan şimdi sizden iştörler. Meytem neser sizdim, lakin kormak ikenin bilmegenim meytem. Şulay ettirip bir kızığı şul gına buldu. Kızık ok tugul, ama lakin kızık. Min bitsine haman yaratan Tavşanlı bılbıllarga min bik ışatam Min de jırlim, min de sayrim sina kuşalıp Күңелеңә кереп кунам сайрар кыш булып Зәйтүнә масыл кышым Сыйфат алым жаным жанашым Zeytune masal kışım Sıfat alım şanaşım Zeytune masal kışım Sıfat alım canım canaşım Zeytune masal kışım Sıfat alım canaşım Haber güdem bitken yanınan Xatirləsin iskə düşür birgə şaqlarını Minim көңіл başqalarga күзін atmadı Zeytünə masıl qışım Sifat alım canım janaşım Zeytünə masıl qışım Sifat alım Әмне юмор ustası bulup gittiniz, hem әйтергә кирәк тагын шунысы, сез бит инде үзегез язасыз да, һәм инде үзегезнең әсәрләрегезне башкарасыз да. Менә юмор язуга ничек кирип киттегез, ул инде юмор әсәрләренә кытлык булуданмы? Ул беләсеңме нәрсә? Менә әйттем бит, алып баручы кирәк иде. Әйе. Концертларны алып баручы, конференция формасын создан башладым дип. Монда да үзеңә репертуар кирәк. Repertuarının bütünüsü Reşit Sabirov ile bitirgen, Ayrat Anslov ile bitirgen, ondan eser edip bola. Yumur yazışları yoktur da değil mi o vakitte? Men özümün eski tüzülüşüm belki halatım ikinçirek. Men özüm oylam bulay elekişe kirek mi? Bunday şoyanırak kirek, nirek, hareket bulurga tiyiş, eski stil bilen yaramay ikenlerini oylap, özümşe o vakitte indi ildagi turmuşda bir tüsüzlükten ayrılgan yangalıklar kötüle, ildagi nilerini, hallerini men yumurga köşürüp, şular bilen halykka aralaşamalar bilen kengäşleşegen kebek söylep qarayım. Halykta bir yoklaw taba başladı ol bir qatıgına. Men ol eserler, özüm yazgan eserler kızıgırak bola başladı olarga. Olar yarata düşler hem men şuna göre köp yaza başladım. Hürmetli tamaşaçılar, siz bitinde meni bilesiz, şeker turunda söylep yurganny bilesiz. Indi söyley turgaç nihayat men biraz gana taptırdım indany. Indi şekerler barlıkka kele başladı. Bizning balalar dagı indi nindi formada, ni tüslürek ekenini bile başlary hem teminden tatıp qaradılar. Emine soňky wagtda indi şekerim men taptırdım indi. Emine hazır näsesi bitip gitdi indi. Ne işlersin bite? Mene şul turda. Akşa bitip gitti bitele. Mene birerigiz berip turmazsız miken? Ey şekeri barlanın hazır mene akşası yok. Irtege irtük turam da kibitke baram eli. Kibitke baram eli irtege irtük turup. Baram da şekerge qarap turam.
Көз шарашы қаршыда шекер тұра. Шекері бар, ақшасы жоқ. Қазір көзіне емсан көз алдына ақша келе башлады. Міне көзіне емсан көз алдына келе, міне көзіне емі қыздар, міне. Ақша деп тұрам. Менің ескі Запорожец болып шықтық бейтәлі сен. Мен ақша деп тұрам, Запорожец, менің таш, менің ескі Запорожецінде. Мына шул Запорожецне теге министр Павлов вакытында сатып, акчасын шартлатып, саклык кассасына салып койдым. 3500 теңге. Мына шул хаман тора. 3500 теңгеге ничә шакмак шикәр тияр икән, әйтмәссезме? Менә иртәгә иртүк торам да эшкә дә барам әле. Барам да акча сорыйм. Начальство, нишләп сез миңа акча бирмисез дип әйтәм. Үзләре миллионлап алалар. Безгә бирмиләр. Әллә хәзер тиеннәр бетте, шуңа күрә безгә бирмиләр микән? Шикәрләтә түрәлсеннәр. Менә минем бер күрше песок заводында эшләй. Ярты ел эшләгән акчасына 2 капчык шикәр кайтып ыргыттылар. Икенче күрше тавык фирмасында эшләй. Күкәйләтә түләделәр. Тизәкләтә. Мин үзем элеккеге самолет, хәзергеге Кымган заводында эшлим. Кымганна татүләсеннәр. Менә иртәгә иртүк торам да эшкә барам әле. Кымган сорыйм. Начальство, нишләп сез миңа кымган бирмисез дип әйтәм. Бирмәсәләр, әнә Казаннан киткән таджиклар янына чыгам да утырам. Акчаң булмагач кайда утырсаң да барыбер түгелмени. Кем ничек утыра инде, кем ничек утыра? Менә студентлар бармак суырып утыра. Балалар җылап утыра. Колхозчылар Аллага тапшырып утыра. Пенсионерлар калган көннәрен санап утыра. Шахтерлар хөкүмәткә янап, хөкүмәт халыкны алдап, депутатлар президентны мактап, президентлар кызлар капшап сугыш башлап. Кемнең кулында, шуның авызында кемдер ашый, кемдер минем кебек арт яктан чалбарын кашый. Менә иртәгә иртүк торам да эшкә барам әле, Кымган сорыйм. Кымганна түләсеннәр. Ичмасам тәһарәтем чиста булыр. Менә бер тапкыр радиога бардык, Камил яза бит инде Фәйзал Ахмаров, бик Ринат Ибраһимовны пародирует итәм. Нигә күк көн саен, сәбзәннәр, гөлзәннәр дип язам. Olmaz diye, neyse bayandan oynap motorsun. Ayda anın fonogramması var, şuna gına yazdık diye. Fonogrammaga yazarız, Kamilete, bunu bir ayırıp bulmuş sözlerimiz diye. Mene şöyle etip, icad yoluna mene şu parodiya meselesi de kirip gitti. Üzüm yazam, yumar yazam. Bu kitabı uzun okup çıktım, indi ben onu aldım, okup çıkkanda, bütün üstünü okup çıktım, hatta yaramasa da kitabın bitleri büklengen, ben size özümün kitabını okutsam, onda bir nişe, bir kup kitabın bitleri büklengen olmaz. Hem bunu okuyanda aytırayım, ben şöyle oturam, okuymayayım. Özüm kışkırıp külle, men aytayım kurşular aytı тұрғандар енді bu jürelerle mi gelirler deyip. Sen şu dünyada güzelsin, sana tanış ol, yakın ol sana, şuna göre sen şuna gülersin. Anda neler personajlar sana uşağın ondan sonra svetofor turunda, oğulga svetofor koydular. No, o indi satirik ayber oluyor mu? Satirik ayber. Ben mında barısında okup çıktım. Mene Ferdinand Fatih turunda, hem de şulay bizning әле җырчыларыбызга свитәлемендә нәрсә безнең шигырьләр дә яза, шундый гайбәтләр дә яза, шулай bir шаян. Gaybetlер дә бар. Менә санаганнар 500-дән артык бар бит җырчылар. Санап караганнар, аны мин Илһам абыйларның сөйләшү турыннан чыктым инде. 500-дән артык туктаганнар, ишенә чыкмаганнар. Шуңа күрә туктаганнар инде. Мин бу сүзләргә игътибарлым, чыннан да әйтәм. Илһам абыйның сүзе дигәндә, аның бит бөтен сүзләр җырчы түгел. Күбесе җырлаучы бит аның. Дигәнгә нидәм чыннан да әйтәм, шулайрак бит. Нишен заман башка бит. Җырчылар заманы кем тели шул язала җырын, шул акчасы булса эфирга чыгала дигәндәй. Шундый заман җырчылар күп. Алар турында куплетлар монда язылды микән? Бу искиседер ул. Яңасы монда 500-дән артык җырчы бар, санасагыз татарда. Шуның бары тик унысын ярый җырчы санарга. İlham Şakirбек тә әйбәт, Әлфия җырлый һаман. Яшь үсмиянең хәзер 18-дә туктаган. Һәм дүнәгә нәрсә булган тыныч йөрий шул хәтле, әллә ничаклы артистны ул үтүкләп өйрәтте. Салават кайда, салават. Акча җыйды, күренми.
Amerikaga ketgan bit ol. Түзә халык сүгенми. Гөлзаданың фамилиясе Сафиуллина мәле. Башка фамилияләргә алмаштырмады мәле. Эльвира Розалина ул маржушкымы татармы? Йетмәк үлмәк асларында комбинашкасы бармы? Шул Гайфулла Абзаловның кыланышын яратмыйм. Төннә төшләремә кирип килмә дип кабатлыйм. Сәнифәнең ак күлмәкләр кигәнен күрсәң иде, сары күлмәге бу төштән өстәрәк торса иде. Атдагасын җырлый торган Эльвираны яратам. Бөтен ызбыруен тугарып төннә саташып ятам. Равил Харисовка сүзем бар. Әйт әле үзең күргәч. Зинагар өчен җырламасын, җырлар әле мин үлгәч. Рөстәм Закиров bir көнне җылый да җылый малай. Гран-при акчасы беткән, ашарга сорый бугай. Зөһрә Шарифуллинаны әйтәләр филармониyaдан киткән. Су буенда учак жагып җырларга җыры беткән. Фамилиясе Әхмәтова, исеме Лидия мәле. Җөмһүриятен булгап җырлый, бәбиләмәде мәле. Зәйнәп белән Зифар Билал законный торалармы? Бергә мунча кирип җырлый дип сөйлиләр аларны. Асаф Валиевкә ничә яшь уйлыймы өйләнергә? Өйләнер өчен алай күп кирәкми өйрәнергә? Ринат Ибраһимовның тавышы беткән бәк каты җиткерә ди. Ул хәзер Яңа Камал театрының Зәңгәр төбәсеннән Кабан күленә сикерү буенча төнге сабан туй үткәрә ди. Күзегездән күреп торам. Беләм ниләр уйлыйсыз. Бу алмас үзе кем белән җыри икән дип уйлыйсыз. Мин дә сездән сорыйм әле. Булмый бит телне бәйләп. Менә кем белән килдең концертка? Әнә. Хатыныңмы икән? Әйбәт. Менә сеңлем сездән сорыйм. Кичәге җигетең кая? Бүгенгесен күреп торам, ватти ситуация. Дуслар, кеше тикшергәнче үзебезне тикшерик. Артист халкы күз кашында булмый берни яшереп. Бер-беребезгә игелек телик, бер-беребезне яратыйк. Минем сүзләрне куәтләп, бер гөрләшеп кул чабыйк.